Sağlar mısınız? Xeyirli kun, iyisəmisiz. Rəhmət çakırığızға, bik şadbız mında. Yakınlaşıp gelişi beyram bilen diyesi ki de beyram ol sizden için bir günde cevaplı şunday iş diyergeden ki ikisi bir gelir indeyme. Əlbəttə indi bu bizden eng ulu, eng zor bayramlardan birisi deb aytırga bolar, lakin indi ol bayramlar iş bilen bəyli, bik şunday masштабlı iş bilen bəyli, çünki яңа уку yılına əlbəttə indi məktəblərimizni әзерлəyibез, o'qituvchilarimizni әзерлəyibез, һәм балаларыбызны 1 sentyabrda уку uyushmalarında көтүп калабыз. Dürüstten de bir cevaplı günler, her mizgili, her saati, hem de ota-analar hazır bizden bolalar tınlaganda. Şu sanavlı günlerde indi köbüsü belki formalarda kerek-yaraklar, esbepler alıp koyulanlardır. Şulay da tağın nerselerini unutup jibermesinler. Yerge efendi, siz indi boş bilgiç bularak, boş okutuşu en ülken bizden hürmetli şahısımız bularak. Mene etiyanilerge, okuşu bolalarga kengeçlerigizni berip, hayır fatihagızını berseniz. Endi hazır bütün aileler balaların яңа уку yılına әзерлиләр, siz әйткәнчә дөрестән дә формалар алына, дәфтәрләр, китаплар, портфельләр алына бит инде. Ләкин шуны әйтергә кирәк, иң мөһиме инде әлбәттә 1 сентябрь ул стресска әйләнмәскә тиеш, балаларга һәм инде балаларны стресска кертмәскә тиеш. 2 сентябрь 2 сентябрьне әкрен генә башларга мөмкин. Әлбәттә шаяртам. Һәм инде әлбәттә инде балаларны куркытмаска. Менә хәзер ял иттең, җәй буе бер нәрсә дә эшләмәдең. Хәзер укытучыларың сиңа мәктәптә күрсәтәчәк. Шундый мәсьәләләргә кирмәскә кирәк әлбәттә инде. Һәм инде яңа уку елы, яңа башлангыч бит инде. Безнең минем теләгем шул, һәр вакыт әти-әниләр укытучылар белән бердәм булсыннар, һәр вакыт инде укытучыларны тәнкыйтьләмәсеннәр. Укытучыларны балаларга бары тик мактасыннар һәм сүзләрен тыңласыннар дип әйтергә кирәк, чөнки безнең асыл максатыбыз бер, ул безнең балаларыбызның исән сау булып, яхшы белем алулары һәм инде бәхетле булулары. Шуңа күрә инде бердәм булып, шул уку елларын башлап җибәрергә кирәк. Аннары соң 1 сыйныфка баручы балалар әти-әниләренә инде шундый бер киңәшем бар. Балаларны 1 сентябрьдән бөтен түгәрәкләргә язып бетерергә кирәк түгел, җибәрергә кирәк түгел. Балаларның физик яктан аларның сәламәтлеген кайгырту бик мөһим минемчә. Һәм инде шуны онытмаска кирәк. Һәм инде бөтен сыйныфлар, кече, зур сыйныфлар әти-әниләренә шундый киңәшем, балалар белән һәрвакыт бердәм булу, сөйләшү, аралашу, аларны ачуланмау, төрле мәсьәләләр була, төрле проблемалар булырга мөмкин мәктәптә. Аларга һәрвакыт таяныч булырга, аларны ишетү һәм ярдәм итү.